Сәлемнәр, хәерле кичләр, дускайларым. Бүгенге пирогтан бик күп хатлар килде. Рецептлар сорадыгыз, кызлар, нәрсә дип әйтәсем килә. Менә шушы ачык пирог өчен, бер таба өчен кулландым. Ярты стакан жылы кефир. Минеке инде Апнимама кефиры. Шуңа салдым бер чәй калагы коры дрожжи, пакмай дрожжи миндә. Салам, менә шушындый пирог өчен, повидлы өчен 2 аш калагы песок. Әгәр дә кәбестә пирогы пешерәсез икән, салыгыз песокны әзрәк. Ярты чәй калагыннан әзрәк туз салдым. Мин бүген йомырка урынына салдым майонез, бер чәй калагы. Әгәр дә майонез салмасагыз, бер йомырка саласыз. Аннан инде 50 грамм эретелгән дип әйтәме, өйдә йомшартылган ак май салып, камыр бастым. Камырларны инде баскан савытта да кабарттым, табада да кабарттым. Менә шундый ачык пирог.